Табиғаттың алтын нурға қойынып, барлық нигъмәтләрен өлгөртүп турган бәрхәт юмарт мизгелдә безнең кадерле кешебез, кызыбыз, һеңлебез, апайыбыз, хатыны мәсәйбез Гөлдар Тимергали кызы Садыкованы матур яшьлек байрамы 30 яше менән котлайбыз. Һөйкүле кешебезгә йөрәк түренә елган иң изге, иң ихлас, иң матур теләкләребезне генә юлларга чыгабыз дип башлана сираттагы хат юлдары. Кадерле бәйбе 1993 елның 30 сентябрендә Күгәрсен районы Юмагужа касабаһында барыбызны куандырып, гаиләбезне ишәйтеп, был дөньяга аваз ала. Әле гөндә Гөлдәребез кияүбез Ришат менән Артур, Тимур исемле улдар тәрбияләп, Юмагужала үз йортларында тату гомер итәләр. Якыныбыз моңһу гөлләргә ям өстәргә теләгәндәй табигатьнең гүзәл мәлендә дөньяга килеп, барлык тугандарыңды һиндердең. Бүген дә һин үзеңнең тирә-ягыңдагы кешеләргә шатлык өләшәһең. Олыгын ала, кесеһенә лә кешелекле һәм игелекле, абруйлы кәңәшсеһең. Шуга ла үзеңде бөтәһлә ихтирам итә. Үзең сибәр, уңган, хәстәрлекле, ихлас, шат күңелле, ярдәмсел, сабыр холклы туган ялләһең дип хаттарын дәвам итә тугандарыгыз. Кадерле кешебез тормыш иптәшенә һөйкүле катын, улдарына хәстәрлекле яраткан әсәй, ата-әсәһенә олы терәк, ярдәмсы. Үзе тормышын Гөлдәребез балалар менән бәйләнә. Юмагужа касабаһында урынлашкан Агыйдел үсмерләр клубында педагог оештыручы булып эшләп декрет ялына сыкты. Тырыш, намыслы хезмәте тиктәләгән мактау грамотлары, истәлекле бүләктәр менән дә баһаланды. Аш-һауга ла бик оста, бешергән ризыктарын ашап туйгыһыз, тәмле. Һөйкүле кешебез күптәргә үрнәк. Гөлдәребез, без һине бик нык яратабыз дип эндәшә якындарыгыз. Һин үзең дә хаста көз мизгелеге үк юмарт, ихлас, асык йөзле. Киләсәктә яшьлек дәртен һүндермәй гомернең һәр мизгеленә куанып, якындарыңдың һәм балаларыңдың шатлыктарын уртаклашып, тугандарың, дус иштәрең белән янәш атларга ятһын. Кадерле туганыбыз, һиңа ныклы һаулык, күңел тынычлыгы, гаилә иминлеге теләйбез. Балаларыңдың изгелеген генә күреп, куаныч шатлыктарга төренеп, бәхетле, тулы тормышта озын гомер кисергә ятһын. Туасак таңдарың аяз, йөзең һәр сак шулай кояштай көләс булһын. Йөрәктәрдән сыккан назлы һүзләр, күңелдәрдә булган саф хисләр, озын гомер, якты матур тормыш безнең һиңа әйтер теләктәр. Бәхеткә, шатлыкка күмелеп, һәр вакыт елмаеп һәм көлеп, яшәһин мәңгелек нур булып дип шигырь юлдарына кушып, йөрәк түрендәге иң изге теләктәрен һезгә атайыгыз Тимергали, сәйгез Лира, кустыгыз Айнур, тормыш иптәшегез Ришат, улдарыгыз Артур һәм Тимур, апайыгыз Гөлназ, ятнәгез Эдуард, тугандарыгыз Кәрим һәм Эмир юллай. Эй матур безнең дөньябыз гөрләп бара көнебез, серле тылсым нарга тулы ай йолдызлы төнебез. Кадрын белик мизгелләренең, кадрын белик гомернең, Ходай язмышыңа язган синең бердән береңнең. Кадрын белик мизгелләренең, кадрын белик гомернең, Ходай язмышыңа язган синең бердән береңнең. Рәхмәт сүзе